Зур бәйрәмдә Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Әнвәр әфәнде, менә нинди кайфлар белән килдегез бүгенге бәйрәмгә? Хәерле көннәр, бәйрәм белән барыгызга да. Азнакайга без килгәндә һәр вакытта да яхшы кайфлар белән, күтәренке кайфлар белән киләм, чөнки Азнакай минем яраткан шәһәрләремнең берсе. Без инде без бик сирәк бу бәйрәмнән калабыз, практически елда без мондабыз. Что концертмы, что мондый бәйрәмнәргә һәр вакытта тулы заллар, җылы ташалар, һәр вакытта шуңа күрә күтәренке күңелләр белән киләбез. Менә бит инде Азнакай кызларының шигырьләренә дә язылган җырлар башкарасыз. Айгөл Вәлиуллина бик популяр җырлар. Тагын кемнәр белән иҗат итәсез? Күп шагыйрьләр белән, Азнакайлар мин инде менә Айгөл генә Азнакайлардан авторлардан, Аблай калганнарын дусларым бик күп монда. Марсель Зуфарович бит инде бик шундый ничек әйтим икән, иң яшь глава дим икән, бик позитив, бик креатив. Ничек миңа ошый аның алып барышы эшен ничек алып бара. Вообще мондай бәйрәмнәр әле миналарга да әйтәм, зур шәһәрләрдә дә бәйрәмнәргә бухаллык әзерләнмиләр кайбер җирләрдә. Шуңа күрә Азнакайларга теләкләрегез? Азнакайларга теләкләрем исән-сау булсыннар, күңелләре тыныч булсын, Алла бирсә. Һәрбер теләгән теләкләре гамәлгә ашсын, Алла бирсә, изге теләкләре. Таза сау гына булсыннар, дөньяларыбыз тыныч имин булсын. Рәхмәт бик зур.